мәхәббәт сүрәтенә штрихлар. Нурлы язның салкын кояшында җылытырга телим бәгырне. Синең киләсеңне белгәнгәме? Салкыны да җылы, кадерле. Шатлыгымнан хисем таша. Нигә дисәм, яз икән. Сине таптыра күңелем. Аңа яз да аз икән. Карлы яңгыр яуып тора хаман. Әллә нинди булды яз башы. Бәхетле дә, бәхетсез дә кебек. Тел шартлатып тора язмышым. Язмыш мине бузлы суда шәйкый. Җилләренә алып киптерә. Кояшына үрлә алмаганда, үзен алларыңа китерә. Бүген төндә елап уяндым. Керфекләрем яшкә чыланды. Куенымда йөрәгеңне тойдым. Мендәремдә тойдым җылыңны. Кушкайларны илгә кайтара да, кая китә икән килгән яз. Сөю өчен күбрәк кирәклеген каян гына, каян белсен яз. Йә, кайларда гына йөрисең син? Йә, кемнәргә генә көләсең? Сизеп, белеп торам. Бар әле, бар, шул көлүне ишетеп үләсем. Яңгыр яуды тыптың гына. Күк күкрәми, яшенәмишә. Синең хакта хисләремне кузгатты да, түзәлмады, күзләремне яшеләмишә. Синең хакта якты хисләремне бик еракка бикләп куям мин. Болыт артындагы кояш кебек, тагын балкып чыга, тыя алмыйм. Бүген тагын карлы яңгыр яуды. Бүген тагын көнгә көз кергән. Бер табигат кенәмесен, әнә, күңелем дә туңган, үзгәргән.